Qo'tos, güzel. Marat Timurovich, siz meni aşanmaysiz ekan, mening sizda ishlamavim yaxshiroq bo'lsa. Güzel. Nesi olay ayta alağıda. Men sizga aşana turganim, aşana saqmın. Men bit sizga hatta aqsalar, qiymatli aybirlar yotgan seyfimdin astıсын berip qo'ydim. İyi, lekin bu asqı seyfqa bormay. Men tekshirdim. Selam. Nima bo'ldi? Bo'ldi, Shamilov Boldovich. Mening mashinam hozir deviatka. Qutlayim. O'zini shesтерканы qo'yda aytdim. Shuni aytamda bitindi Shamilov Boldovich. Aylandi mening shesтерка. Ellik shesтерка endi. Hozir deviatka. Uyda bir tirimde ekmek yok dayında, var. Yaray, tiktalsınma hudey. Ninde ektalsın? Oy, qalğan aqsahın üzene qaldırırhın. Hurra! Salime. Nima? Senin atayın haqlay alğa çıktımı? Yo'q. Uğalı u landschaftный dizayner. Şep. Nimeni anlataylı landschaftный dizayner? Buldozerda ishlaydi. Qabul etib bo'lmaha? O'zingda. Marat Timurovich, sizning xotiningiz. Tutashdir. Hüyüklüm. Qadrlim, mening butunlay vaqtim yo'q. İşim ko'p. Quyoshim, mening tekikligina yangilik. Yaxshi ham nosor. Yaray, ayda yaxshi. Mashinaning xavflilik mindari bek yaxshi ishlaydi. Qadrlim, Nima? biz Zübeyirtovga tuval bir saatdan sig'irga tiyishmiz. Lekin men seslerimde eligine yo'qim. Ular kiyip ulgurmayasaklar. Hon onun üçün bizim uyda fen var. Hon qısikda utek. Eng hon qısikda qo'ysi. Kreditka yanına başına algım gele. Aferin. Anindeydi. Lada Granta. Aqsan yelga osir deb qo'rqmayapman. Niye? Ularga sayr bo'lib to'yilmayman. Lada Grantni sig'aru bilan texosmotrda bitirdilar. Ayda. Mening uning turanda o'ylanganim yo'q.
Oyla Lufkay. Oyla. Oyla. Тыныс йоқы кызым. Тыныс йоқы. Һин хәзер Микки Маус турасында төштә күрә башлаганһыңдыр инде. Юк, әсәй, әле реклама. МХКны нисек бирермен икән мин? МХК? Бездә ундай фән булманы ул. Ә нимә ул? Мировая художественная культура. О, Һәм гадәттәгесе миңа Пушкин турасында һорау эләгәсәк. Пушкин турасында белмәскә оят. Яратмай мин поэзияны. Бuna нимәгә өйрәтә безне Пушкин? Әйткәндәй, шундай һорау бар. Яз. Александр Сергеевич Пушкин Рәсәйдә талантлы кешегә башта мәргән атырга кәрәк дип бар тормышы белән өйрәтә. Рәхмәт. Белмәгәйнем. Һора кәрәк булыр. Кадерлем, Нима? күз алдына килтерәһеңме? Мин әле генә кызыл янганда 3 тапкыр үтеп киттем. Һәм миңа 1 тапкыр да штраф алмадылар. Син нима? Акылдан яздың әллә? Ул хәзер бит светофорда кызыл янганда үтеп киткән өчен штраф. 10,000 һум. Беләм. Һәм шул әрәм ителмәгән аксаларга мин күлдәк катып алдым. Марат Тимурович, мөмкинме? Үтегед Нурган. Утырыгыз. Мин тыңлайм. Марат Тимурович, һез миңа эш хакын мотлак рәвештә күтәрергә тиешсегез. Ниндәй сәбәп буенча мин буны эшләргә тиеш? Минем белән дә 4 компания кызыксына. Әйеме? Ниндәйләр инде? Телефон, газ, электр компаниялары һәм ЖКХ. Кадерлем, Нимә? әгәр дә мин лотереяга акса атсам, һин нимә эшләрмен? Мин ниһаять һин юнһездән аерылыр инем. Һәм закон буенча ярты атышты үзем менән алып китер инем. Бик әйберләрен дия да. Хапар. Нисек мен эшләргә яратмыйм, а? Шамил Булдыч, хезмәт маймылды кеше иткәнен һез беләһегезме? Күрүлсә, менә интернет барында
Geri öz urununa oltırta. Марат Тимурович, Ау. безнең фирманың бер хезмәткәре һезнең менән эш хакына өстәмә һәм һаман да түләнмәгән премиялар турында һөйләшергә теләй. Мине урында юк дип әйтегез. Командировка китте дип әйтегез. Марат Тимурович, был мөмкин түгел. Ул кеше һезнең эш урынында икәнегезне белә. Кем инде ул? Ул мин, Марат Тимурович. Вы слушаете радио «Спутник ФМ». Кызык. Nima? Кайдан беләләр улар? Kim? Nima bilan? Кайдан улар? Без Спутник ФМ'ды тыңлаганды беләләр. Alright, woman you cute, and you don't need no makeup. Original cute body make a man mad on you cute, and you